башлыгымы, ябай гына башкортмы, ул һәр вакыт әүлияләрнең, шейхларның һүзләренә сыкмаган. Аларның һүзен кабул иткәннәр Ходай Тәгаләнең, Аллаһ Тәгаләнең әмере буйругы итеп. Һәм шул нигездә безнең халкыбыз бердәм булган. Атабалык шунан килгән. Атабалык ихлас имандан килгән. Бердәмлек тә ихлас имандан, атабалыктан килгән бердәмлек. Шуңа ошо юнәлеште ошо югарлыкты, диндәге ошо югарлыкты Аллаһ Тәгалә безгә биргән бүләкте, ихлас иманды күтәрәйек, хаклайык. Зайнулла ишаннар барган юлды яңыртайык. Шахид булып киткән бөек ата-бабаларыбызды һәр вакыт истә тотып, алар өчен, аларның рухлары өчен дуга укып, Аллаһ Тәгаләнән ялбарып һорайык. Аларның рухларын Аллаһ Тәгалә күтәрһен. Аларның мәкамдарын, дәрәҗәләрен үзенең хузурында, каршысында тагыла югарырак күтәрһен. Аларның дуаларын яңыртсын. Алар дуга укыганнар һәр вакыт халкыбыз, илебез, динебез дип, йеребез, бердәмлек өчен, ихлас иман өчен. Biz kim? Biz ябай кешеләрбез. Аларның дуаларын Аллаһ Тәгалә кабул иткән, әле лә кабул итә. Аллаһ Тәгалә кудси хадистә әйткән: